Мин зиялы гаиләдә үстем. Минем бик якын дустым бар, бик тәҗрибәле зур редактор Яхья Халитов. Ул әйтә, син ана баласы ди. Ул адамнарны ике төркемгә аера. Менә бу ата балалары, син ана баласы. Ана балалары алар назик күңелле, нечкә күңелле булалар ди. Минем әнием бик укымышлы, Коръән хафиз гаиләсендә туып үскән. Шул семьяда туып үсә дә Минзәләгә барып, учительский школаларда укып йөргән. Татар әдәбиятының бер генә китабын да калдырмыйча күзәтеп баручы һәм безне 4 малайны өстәл тирәсенә җыеп, безнең кичләребез бары тик китап кына укып үтә торган иде. Әни аша китапларга керәсең, китаплар аша дөньяны тарый башлыйсың. Мин үзем дә сугышка кадәр яшь чагында Яшь Ленинче газетасында басылган бер шигырен бастырган шагыйрьләрнең бөтенесен исемләре белән белә идем. Әдәбият минем өчен бөтен дөньямны суырып алган упкында иде ул. Аннан без авыр заманда яшәдек. Мин сугыш елларының җимеше бит. Сугыш елларында кешеләрнең күргән җәбер-җәфалары ачыграк чагылыш тапкандыр. Җәбер-җәфалар ул вакытта уртак иде. Менә мин үземнең соңгы романымда мин дөньяны ачлык аша аңладым дип яздым.